Туган тел каналын караучы хөрмәтле тамашачылар, исәнмесез? Минем күңелем бик хисле. Мин хыялланырга яратам ди Татарстанның халык артисты Зәйнәп Фәрхәзинова. Оста татар тапшыруының бүгенге хөрмәтле кунагы ул. Җайлабрак урнашыгыз, эфирда Оста татарны башлыйбыз. Сәлам, әнием. Улым, күпме тус иттергә була инде? Ярар инде, әнием, я же молодой. Ярар, йокларга киттем. Начало. Şatlıkları atkanı birmədir. Durmuş rəxətində, sağlıq bəxətində, yaşaygəli şulay birgə Яшьлек булсын уйларыбызда, кабатлансын бары оныкларда, улларыбыз, кызларыбызда. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренмәй. Күңелне җыйды да, йөрәкне сигезде дә, гомер үткәнлеге сизелмәй. Күңелне җыйды да,
Karabız gezgin aptikağını kırıp vurnar. Zeynep, nişik hallerin? Böyle şeysenmi? Evet, Allah'a şükür. Bik көп konsertlar bu arada, bik көп hamam koyup kira almışsınız. Hamam sahnede mene bu topşuruğa da işraş almışa, indi көп metap kırsileştik, hamam işraşıp bulmayın. Mene nindidir bir günün ötüp gitkeninde sizmeysin, sen de şöyle tıyılamı ol. Bik tiz barakım. Eye, menin Instagram'da da yazganım var. Mene bu adına ötüp de gitken sizilmedi şunup da mene әлі ötken atına dağına yazdım. Nindidir, belkim jireylenişine beyledir ol, belkim. Bu arada konsertlar көп buldu. Kimnin konsertlarına çağış yasadın? Мен кішкене Данирның юбилей концертында булдым. Бик күңелле концерт булды. Узак иттереп, рәхәтләндереп, теләгән кешесен барысын да чакырып, рәхәтләнеп чын күңелдән бөтенесен капчыкта яткан нарын чыгарып, сөйли Данирның концерты узды. Халык менә без концертта чыгыш ясадык та киттек инде. Озак калырга мөмкинлек булмады. Кайтып киткәндә мен әйтәм, халык шыкмый микән, машиналар тора микән дигәнем шыкта әйтмәгәннәр. Сезнең озна кайда йорт торамы кайткалыйсызмы? Әйе, безнең Нигез бар, әйме? Нигезебез бар, Аллаһка шөкер. Минем анда абый Ознахайның үзендә тора. Алар кайтып, җәйләрендә бәрәңгеләр утыртып, үләннәрен чабып, карап торалар. Аның малайлары да ярдәм итә. Алар бит Ознахайда урнашып калдылар инде. Син бәхетле кеше икән, кайтырган нигезе бар. Племянникларым минем, әйе, Рөстәм белән Руслан бик яратам аларын. Гел карап торалар. Һәм шулай ук алар әбиләрен бик нык яраталар иде. Шуңа күрә алар инде аның йөзе итеп дигәндәй ул нигезне һәрвакыт үзләренең игътибарларын калдырмыйлар. Менә нигез булгач егет ул бит көч бирә. Әйе, Көч бирә, аның бүрәнәсенә хәтле ял иттерә бит кайтып бер генә йоклап килсәң дә. Әйе, без җәйләрендә кайтып үткәндә һәрвакыт Зөфәр белән балалар белән анда кереп инде кунып чыгабыз дигәндәй берәр атна да торган бар. Зөфәр белән группадашлар бит инде сез әйме? Сез бергә шул культура агарту институты бит инде сез укыган заманда. Шунда танышып, бик әйбәт агартты. Әйе, ләкин синең бит Зәйнәп врач буласың килгән. Менә шул хәтле хисле кеше инде син әйме? Ничек итеп табиб буласың килде икән синең? Бер şey әйтәм, хыялланып, хисләнеп биргән шур булган инде. Аны миңа үземнең күңелем ул вакытта менә ниндидер ярдәмчелектән, Менә шулай булгандыр ул, ниндидер кешеләргә ярдәм итәсе килү. Куркмаулыктан, ниндидер бер батырлык булгандыр инде ул. Мин андый экспериментлар үткәргә яратмыйм, әмма авылда яшәгәндә бит анда аяк астында мал туар, хайваннар, әйме? Шуларны яның теге я аягы сынга вакыт Дәвалап җибәрәдер инде. Я, нәрсәдер, анда сәбәпләре бик күп инде. Авыл тормышы бит инде ул бүҗәкләре дә булгач бөтенләй гөрли һәр яклап. Гөжли шуңа күрә менә ул вакытта мин этләргә дә ярдәм итәдерим, сыерларга да ярдәм итәдерим. Әни яныңа һаман искә төшеп сөйлидер инде. Мәшәләрне алып кайттың дип. Һәм әлем дә укырга киткәчендә мәктәптәге бәрән йөриме, уланы мин укырга киткәчендә әле 3 ел яшәде ягында бер аягы сынган, мин аңарга шиннар куеп, нитеп тәки төзәткән идем. Шундай неләр бар иде инде, жәлләү аркасында Шулай да юк, менә шул ярдәм итү, кемгәдер яхшылык эшләргә тырышу, ул синдә бар, аны ул моңлы кеше дә була торган әйбердер инде ул. Менә ничек җырларга, институтка килү, әле Казанга килү ничек булып чыкты? Ансы да менә бераз инде катлаулырак. Мин бит медицинскага килдем ул, документларын бирдем. Әле талпынышта ясадың? Әйе, ул вакытта инде. Әлеге дә баягы шул ниндидер бер куркулык бар иде инде, авылдан чыкканлык, авылның теге комплекс инде ул безнең. Авыл баласында кira алыр микән дигән уй булгандыр инде. Әйе, ярдәм итәргә минем каршы алды безнең авылдашыбыз укыйдыр, нидә фармацевтическийдә кем апа, Рим апа мин аның кырына килеп, аның кырында кунып, общежитиесында дигәндәй, ул миңа менә шул яклап ярдәм итте, дөрес киңәшләрен биреп инде. Әмма мин документларымны кире печати дөрес булмау аркасында менә язмыш. Менә бит син врач булып китсәң, авылга кире кайтып киттем. Җырчыдан мәхрүм булыр иде татар халкы. Авылдан шул печатьне суктырып килгәндә,
культура институтында сүз чыкты автобуста туруп келе турган бир кыз белән барганда шундан соң Ул шунда барамы? әйе ул шунда укырга керем дип бара. Мин дә нидән барып карыйм әле дип бардым да экзаменнар уже вакыты килеп җиткән, документны бердем, экзаменны да бердем, медицинская барып та тормадым ягына. Менә. Язмыш. Язмыш. Ә былай җырлыйдыңмы соңга кадәр? Авылда кем җырламый индеме? Барбыр җырлаган. 4 яшьтән җырлыйдырым. Беренче класста рус җырларында бик каты җырлыйдырым. Чөнки мин бит Үзбәкстанда садикка да йөрдем. Белмидерим Яслига ансам да шулай йөрдем. менә. Анда тугаштан шунда мин беренче классны бетердем. Рус мәктәбендә укыдым бит инде. Шул вакытта мин инде җырлыйдырым. Бик күп җырларны русчаларын. Әле вакытта татарча белмәгәнсең. Әйе, әле кайткач, икенче класска авылга кайттым. Ул бик буталчык булды ул. Алай бер татарчага, бер русчага йөртү бик кыен инде ул. Өйрәнү. Монда кайткач авылга интектерделәр. Татарча Менә татарча сөйләшмисең дип. Әйе, шулай булды ул минем бер период. Укытучы апа бәйләнде. Шулай бер усал апа бар. Мәхфи апа. Истә калган. Истә калды, ул истә калды. Бик рәнҗетте. Шулайдыр менә ул кичкенә чакта укытучыларның мөнәсәбәте ул бит онытылмый ул име. Ничә еллар узса да онытылмый. Мин шуңа күрә теге хәзерге мине дә әйтәм. Но Нәҗибә апа белән Роз Фатиховнаны мин өмергә онытасым юк. Аларның да әйбәтрәк укучы, алардан да дөрес киңәш бирүче булмады. Менә минем әни мәктәптә эшләде бит. Анда пешерәдер ул балаларга өмер буе пешерде. Шунда менә шул Роз Фатиховна дигән килеп әйтәде. У Мишар хатыны иде инде. Каты конкретно Марҗана синең Зәйнәп бары тик культурага гына барырга тиеш дип. Культура, ул сәхнә кешесе, ул культура кешесе дип аңарга әйтәдер. Әни минем ул гомергә теге эшләп үз көчең белән теге кул белән тырышып табырга Тормыш алып барырга. Әйе, шундыйрак фикерле, шундыйрак гомер иткән кеше инде. Ул инде миңа шунда ук әйтте, балам, сәхнә кешесе, ул тамагын туйдырырлык акча таба алам икән ул дип әйтәдер иде. Менә ул эшкә генә бер тик нигезләнеп үзең табып кулың белән тапкан хезмәттән дә ныграк, ышанычлырак туйдырырга торган хезмәт юк дип әйтәдер. Зәйнәп менә язмышка ышанасыңмы син? Күрәсеңме, барбыр сине Аллаһ Тәгалә турлаган бит шул институттан, медицинскийдан китергән әймә культурага. Аллаһ Тәгалә шунда ярдәм бирде. Бирә икән Аллаһ Тәгалә. Бирә. Әгәр юнәнең шул булса, синең миссияң шул булса, әйме? Менә аны тапмаган кешеләр бик күп бит инде бу тормышта. Интегеп яшәүче. Менә күңеле җырлый, ә үзе врач булып эшли. Менә андыйлар бик күп бит. Минем әти дә бик нык үзе матур җырлыйдыр, баянда да уйныйдыр. Менә ул безнең сәнгатькә ниндидер омтылыш, ул каннан килгән. Безнең әбиләр авылдан авылга күчеп йөргәннәр, концерт куеп, алар җырлаучылар булганнар. Әби белән нәселдән килгән. Бабай, аларның скрипкасы булганмы, алар кубыз беләнме авылдан аны белүчеләр бар, өлкәннәр беләдер, алар инде хәзер. Шулай сөйлиләр әйме? Мәрхүмнәр. Әйе. Алар истәлекләрдә кайдадыр бар. Шуңа күрә инде Шәҗәрәңне төзеп килгән алар тапылмас инде. Мин хатын-кыз буларак барып төзеттем ул шәҗәрәне, бар ул. Безнең Зөфәр дә төзетте үзенең нәселенә. Без дә мин дә төзеттем. Әмма ул теге бөтенесен төшеп бетереп булмый бит инде. Ны бар шулай беләсең инде, нигезе шул булган, әйме? Нигезендә җырчылар, менә шул җырлаучылар авылдан авылга йөргәннәр, җырлап. Вакытта концертта бәйтелмәгән инде ул. Инде ул әле вакытта бит әле дин көчле, бик җырларга да ярамаган. Алар менә шулай кәсеп кебек, аерым кешеләр шулай кәсеп итеп җырлап биргән инде. Әти ягыннан инде бик әтинең әтисе минем Урыста да бар бит инде. Бик хәерче булганнар. Ну шул теге ничектер бик каты шушындый сәнгать, ниндидер шундый хыяллы кеше булганнардыр инде. Әйе, тамак туйдыруның да бер усулы булгандыр ул. Күңелеңне күрүнең дә кешенең күңелен күрү бит инде. Әни ягыннан бераз икенче төрле. Минем әни әйтә, мин үзенең әти-әнисен хәтерләмим ди, аларның ди ак йортка кереп йоклаганнарын мин хәтерләмим ди. Әйе, без кичкенәдән әби бабай белән үстек, бер йортта әниләрнең әниләре алар астагырак йортта торганнар. Шулай булган бит ул. Бер ишек алдында ике булганнар инде. Аларның 25 баш сыйры булган. Әленчә көтү сарыклары булган.
Байлар булган. Атлары. Әйе. Репрессияләнгәннәрдер инде. Әйе, шул вакытта бөтен үсе таралган бабайны цемент шахтасына җибәргәннәр. Әни ягыннан. Менә шулай иттереп. Менә ул затлы нәселдән икәнен күренә, ул синдә бар, менә затлылык, зыялылык, ул чыга бит инде кешенең ДНК-сында, күзәнәгендә утыра бит инде ул. Бардыр. Ул кая китсә инде. Ул сәхнәгә Зәйнәп чыгып баскач, аңа бит королева дип карап торасың. Исләрем китеп карап торадыр инде шулай. Аннан соң Казан миллионер Королева дип әйтәсең син, кемдер башын ими, горур дип тә уйлый андый мин. Ул теге ул Зәйнәп ул беләсеңме? Манер инде ул. Әйе, ул менә әйтәм бит, ул нәселдәнлек һәм ул нәселдә булган затлылыктыр ул. Мин шаккатып карап торам, бу шулкадәр горур бу кеше шундый бик высокомерныйдыр инде дип уйлыйдыр миндә. Булгандыр инде. Казан милли мәдәният үзәгенә килеп синең белән танышкач, бер дә алай бернинди менә нинди генә концертларда булмады, нинди генә кичәләр булмады, сабан туйларда. Ул анда нәрсә генә күрмәдек өчен сабан туйлардан да барып төшүгә, сәхнәгә чыгып җырларга кирәк, анда шәй җыр төшүдә юк сиңа. Чуарланган күлбә. Җырланган күлбә учлап бирүшдә юк. Шулай электричествода сузмыйлар бит кай вакыт. Авылга килеп. Ул самолетларда ничек барып төшәсең, анда сиңа шәй эчкәнме син юкмы белгән кеше юк. Ләкин мин бер вакытта да мин йолдыз, әйдә менә миңа бу кирәк, теге кирәк дигәнне ишетмәдем синең авыздан. Син шунда чыгып баса идең дә, ничек бар шулай җырлап, шуңа да күрә дә халык ярата торгандыр сине. Нинди бар шундый инде. Нинди бар шундый. Шундыймы син, нинди бар шундыймы? Сәхнәдә Зәйнәп белән тормыштагы Зәйнәп аерыламы? Нәрсә дип әйтим? Сәхнәдә теге бөтен әйберне теге әйтеп бетереп, сөйләп бетерү, например, ул дөрес түгел ул. Дөрес түгел ул. Теге чыкты да свой брат, свойский булырга тырышу. Дыр дип уйлыйм, мәсәлән, Менә улай бер китте бит хәзер, менә шулай бер китте хәзерге тормышта. Мине бик нәрсә дип әйтим инде. Бурыч юл нәрсә? Ул барыбер ул үзеңнең Сәхнә тәрбияләргә ишеңдә нәрсә бар? Ишең ничек тәрбияләнгән? Нинди бар син опять-таки теге шул теге ДНК дисең бит. Әйе, бу күзәнәк. Күзәнәк. Мине тәрбия алган, нәрсә Ничек яралган? Ничек яралган? Шулай инде. Җырларга менә җырга кирип киткәндә, кайбер чакта карыйм, син бөтенләй бу дөньяда түгел. Син шул җыр эчендә йөрисең, шул дөньяда, шул образга кирип бетәсең син. Синең ул үзеннән үзе шулай килеп чыга. Әллә син аны кабатлыйсыңмы алдан репетировать итәсеңме күзге каршыларына басып? Ничек килеп чыга? Юк инде ул шундай просто үземнең яралмыш шундай әлегә баягы шул инде. Менә шул хыялылык, хислелек, сәнгать ягынарак күбрәк өлеш бирелгән шул. Әгәр дә хыял хислелмәсәм, чынлап та мин түгелрәк фәннәр вә бүтәннәр эшләр шөгыльләнәм. Хирургтан бигрәк миңа төзелеш ташый. Архитектура бик ошый. Әйе, мин яратам. Әле монда Зәйнәп, әле монда вакыт күп, бәлки кем белә. Танылган дизайнер да булып китәрсең. Әле бит монда хәзерге заманның мөмкинлекләре бик күп. Дөрес әйтәсең, әйе. Аллага шөкер. Яшьләргә, безнең бу чор кешесенә инде шушында туган кешегә бик күп мөмкинчелекләр бирде. Замана куллана белсәң, кулланырга кирәк. Теге заманда ул килеп чыга Зәйнәп. Мин бит инде Данҗилләр аша дигән тапшыруда хатлар буенча укыйм да бөтен кеше сорый Зәйнәп белән Зөфәрнең шул җырын. Мин сине ташламам мәңгегә килеп чыга Зөфәр белән Зәйнәп. Аларның матурлыгы берсе. Син яшел күлмәктән. Бугай Зөфәр ак костюмнан. Зөфәр монда утыра, үзләре ул шаккатмалы бер матур дуэт иде бит инде. Менә ул берәү иде. Зәйнәп белән Зөфәр татар эстрадасында ул берәү иде. Хәзер ул менә мыш киттеләр. Сине ташламам мәңгегә шул ачы язмышлар кулана. Ташламам бер кайчан, бер кайда, бер кемгә. Худай исәнлек бирсен безгә. Мин бу безнең өске полкада ята торган җыр иде. Зәйнәп ул вакытта теге моның кадәрле ниләр бит инде. Зур кассеталар, битакамнарны күтәреп, мин тапшыру җырга китәдем. Иң өстә менә шушы Зәйнәп белән Зөфәрнең шул җыры була. Тапшыру сайын сорыйлар иде аны менә. Һәр тапшыру рәхмәт тапшыруыгызга. Әйе, сүзләрдә бик матур. Безне популярлаштырган инде халыкка. Алай гына да түгел инде ул. Ул инде ләкин менә шушы халык яраткач, халык сорагач.
Рөстәм Закиров әйтәдер, нәрсә сезнең Зәйнәп белән Зөфәр иңеске полкада ятып әле. Орны куясыз дип. Ул чынлап мин әйтәм, аларны бит мин куймыйм. Аны бит халык сораганга куябыз. Халык сорый бит инде шул җирне. Шуңа күрә куябыз. Шулай менә шундый период булды бит инде, әйме. Оқмайларда Оқ Багдалар Ул бар иде деген әле. безнең бер концертны аны көндә, иртә, кичле һәр вакытта будан күрсәтәләр иде бит. Әле вакытта ГТРК иде. Шул заманда ГТРК-да шул заманда инде ул бик популяр иде шул ул җырлар, ул концертлар. Безнең дә шул концерт турында әйтәдер бер Нижекамскидагы бер Богатырев, Богачев дигән бер Богатырев? Богатырев деген бір директор ДК әйтәдер үтүк ничек дип әйтә Үтүк тыксаңда сез җырлыйсыз. Ай, шул концерт хакында. Шая бик шаян күңелле генә бер кеше иде инде. Әле менә латны шаяр әйткәннәре дә булган инде шулай Зәйнәп, ләкин ул бит безнең халыкта шундай бер бар бит инде. Алар әзрәк өскә менә башласаң, менә булай теге пәпигә ябышып тартып төшерәсләре килә, әзрәк көнләшү, нитү башлана. Шундый нәрсәләр сиздеңме? Булдымы андыйлар? Ул инде Ничә чыктың андый ситуациялардан? андый ситуациyadanмы? Әлеге дә баягы шул хыялыйлык. Кичәнәк тагын Данир искә төшерә, мин кирип китеп барадыр иде Данир минем арттан. Зәйнәп апа безнең үзенең дулкынында инде ул һәр вакыт арттан шаяртып калды. Чынлап та үз дулкыныңда булмасаң, әгәр дә үзеңнең эшеңне, нәрсә кирәклеген, ничек син аны тәкъдим итәргә теләгеңне тасвирлап ачып бирергә омтылышың булмаса, әлбәттә ул тартып төшерә. Тартылып төшкән вакытларда күп булгандыр инде, чөнки безнең бит инде 30 елдан артык иҗат иткән бу дәврдә булды бик каты. Ул Менә шул кеше популяр була, бик нык популяр була, ләкин популярлык бетә бер заман, тонылганлык кала, популярлык бетә. Менә шул моментны сиздеңме син? Авыр булдымы? Нәрсә эшләдең? Безнең Зөфәр әйтә инде аны популярлык бер кайчан да бетми ул ди. Ул тонылганлык каладыр ул. Танылганлык кала. Кассовость дигән әйбер бар иде менә. Менә шуны әйтәм инде мин. Бер заман билетлар сатылмый башларга мөмкин. Яңалар килә бит инде. Кемнәрдер башка төрлерәк. Билетлар сатыла, билетлар куеп концерт инде 3 ел куйган юк. Алай чыксаң барыбер көткән халык менә синең җырларыңны тыңлап үстергә теләгән халыкны бер кайчан да үпкәләтергә дә ярамый. Алар ничә яшьтән булуга карамастан, үзең ничә яшьтә булырга карамастан, син иҗат кеше икән, иҗатыңа тугры булып калырга кирәк. Әлбәттә. Менә әзрәк суынып киттең сыман син бер заман. Суынып китүме ул инде анда кем белә, туеп китүме, балалар үстерүме, менә шундый вакыт булды. Тыныч кына ул барыбер үз өстендә теге эшләп, һәрбер тормышта да шулай бит. Әлбәттә, һаман на подъеме булмый бит инде. Переосмыслить итәргә кирәк кайбер әйберләрне, ничә ясап куярга кирәк. Бәлкем бу юнәлештә бик күп теге шу нитмәскә, ничектер ачылмаска, бүтән нәрсәне эзләргә кирәк. Дип кеше бит инде безгә Аллаһ Тәгалә биргән бит инде уйлау мөмкинчелеген. Шуңа күрә без аның белән уйлап үзеңә син төзәтмәләр кертергә тиеш. Безнең дә бит Син шундый вакыт булды, әйме? Машина тузырга мөмкин. Юк, мин сине тузды дип әйтмәс идем, чөнки синең стилең, синең һәр вакыт үзгәреп тора. Менә син бер дә курыкмыйсың аннан, момент үзгәртеп атасың. Әле генә рыжий Зәйнәп була, шул арада ул карага әйләнә, сарыга әйләнә. Менә гомумән киемнәрдә дә шулай. Стилистың бармы, ничек син тиз генә үзгәрәсең? Үзгәрүнең бер төп аның нигез салучы, нигезе бирелгәндер миңа кичкенәдән. Беләсең, мин әйтәм бит, Үзбәкстанда үстем, рус мәктәбендә укыдым. Мин руслар белән дә алыштым, үзбәкләр белән дә төрле культураны күрдем, Аллага шөкер. Анда Кырым балалары да бар иде, анда бөтенесе бар иде. Хылык, фигылен, ничектер менә миңа күбрәк кешеләр аралашырга туры китергән кичкенәдән Ходай һәм мин күрәмсең үземә. Һәрберсеннән әзрәк Ниндидер бер анализлау ние булган инде. Шундый бер мин кая барсам да, мин апаларда торып укыдым инде. Казанга килгәч. Казанга килгәч түгел, бу Үзбәкстанда мин әниләр кайтып киттеләр, мине калдырып. Мин вакытта апаларда торып укыдым. Алар мине үзләренең шунда кая булса да паралар иде. Төрле җәмгыять теге Татарга җыйлатырга. Татарга да, руска җыйлатырга. Безнең апа мәктәптә эшләйдер иде. Мин тәрбияләгән апа. Безнең җизнәм минем мулла иде. Апа барган җиренә, мәсәлән, шунда иде.
похорон камадарда барса да теге коллектив барга тиеш, например, мәсәлән, шундый коллектив булган җирдә ул да баладыр. Ул мине эләктерәдер, үзе белән йөртәдер. Әлбәттә, ул татар гына или үзбәк кенә түгел, анда рус обществосы да бар иде инде. Шуңарга мин кая барсам, нәрсә сөйләшкәннәрен, нәрсә җырлаганнарын, нәрсә әйткәннәрен мин кайтам да икән, Мулла бабайга сөйлим икән. Менә кайтым әле шул Зөфәр белән танышкан вакытларыгызга, ул Зөфәрнең сәхнәгә чыгып, үзе монда инде мактаганны яратмас. Ул бит шундыйрак. Сәхнәгә чыгып, татар халкының моңлы көйләрен җырлый башлаган вакытлар исә минем. Андый кеше юк иде бу вакытта. Гомумән, ул менә ниндидер бер яңалык булып килеп керде. Гел шул татар халык көйләрен җырлап торса да, риза булган булыр идем мин үзем. Әйе, ул әле барыбер сәхнәгә чыгып бүгенге көндә концертлар куеп ялмаса, шатыртап ябышып ятмаса да сәхнәгә, ул әлбәттә үзе дә ярата андай җырларны һәм ул аларны өйдә баян белән һәр вакыт яңартып, эзләнеп, искә төшереп утыра. Әлбәттә, Барбыр да чыгарга кирәктер аны. Менә аның җырларын тыңлыйсы килә бит. Яңартылган, булсын җыр яңартылган, ләкин үзгәртү ягында түгел, мин дә җырларны бик. Ләкин менә берничә җырны яңартып чыгардың. Күңелгә бит яккан. менә халык җырына килгәндә, ул яңартылу булырга тиеш, дөрес. Мелизмнарны үзгәртмичә. Мелизмнарны, ишекләрне бүлү, кайдадыр ана шуныйча әйберләр, алар бөтенесе дөрес булырга тиеш. Логик басыннарны дөрес куйналар инде. Менә бик дөрес әйтәсең. Бөтенләй кулак кабул итмим. Менә читкә китә тагын да җыр үзгәрә әле ул. Тагын да анда бит инде аралашып яшиләр бүтән милләтләр белән, ул милләт манерасына күчә инде. Әлбәттә, менә шул очракта, менә как аналитик, как критик та буларак, ул скрупулезно вәнитә, карый бөтен эшкә, һәм бу дөрестер дип әйтәм мин, шулай булуын яратам да, Зөфәрнең ул бик таләпчән карый. Үзенең менә шу үзебезнең халкыбыз моңнарына. Һәм ул шулай булырга тиеш тә. Әгәр дә ул да, мәсәлән, өстен ялмаса, үзгәртәм дип дөрес ясамаса алымнарына, бу дөнья кая китә? Без дә саклап калмасак, яки булмаса ул да саклап калмаса, чынлап та халык җырларын менә ул җиренә җиткереп, дөрес итеп, белеп, Рәхәтләнеп, җырлый шуны. Синең җырчы булуыңда йогынтысы булдымы? Зөфәрнең. Зөфәрнеңме? Нинди йогынтысы булды? Нинди йогынтысы? Мин менә җырчы булып формулашуда. Әле бит ул җырлау бер, җырчы инде шәхес булып, менә шулай халык артисты булып, сәхнәгә менеп, нинди зур популярлык казануда. Без бер-беребезгә һәр вакыт таныш, тәргиш булдык. Сез бит икегез дә шулкадәр көчле шәхесләр менә. Икегез дә сез җыр өлкәсендә дә шин профессионаллар, кеше буларак да сезнең характерларыгыз лидер. Ике тәкә башы бер казанга сыймый диләр. Сез һаман бер казанда кайныйсыз. Бу синең зирәклекме, Зөфәрнекеме? Кайный йомшарасың. Шулаймы? Синең зирәклек дәвса йомшардың әйме? Зәйнәп йомшардың. Юл куя аласың әйме? Соң дәшми калырга да кирәк кай вакытта. Кирәкне бөтен кеше белә, аны кешеләргә. Син дәшкәнче кемдер җавап да биреп куя. Менә онысына да бит әле аның ни кирәк? Тапкырлык кирәк. Зирәклек, Кай түземлек. вакыт менә шушы теге түземлектән дә бигрәк кешенең кай вакыт тапкырлыгы, әйме? Күп очракта син авызыңны ачып җавап кайтарганчы, ул моментны үзгәртә дә куя. Менә ул Син санап тора аласың әле аңга хәтле 1, 2, 3, 4, 5 туры санарга тиештер бит. Тырыш өйрәтә. Шулай нитәсең дә менә шуңа күрә без туры килгәнбездер. Мин әкрен генә авызымны ачып әлеге дә бая әйткәнче сүз нәйме? Мәсәлән, ул тизрәк, кызурак һәм мин аны тапкыр дип әйтергә. Әйтеп куя да, кай вакыт я авыз җырыла. Я ничектер бүтән темага күчеп китәсең. Я онытыла да куя. Бик әйбәт сыйфат, бик әйбәт сыйфат. Анекдот. Та түгел инде ничектер безгә төште. Мәсәк, Хатын әйтәде иренә, дигән. Китәм, туйдым мин синнән дип әйтәде. Китәм дип әйтәде. Ире борылган да тәңгәргә. Хатын әйтәле, онытып җибәрдем. Син вообще миңа монда нәрсә дип килгән иң әле ди.
Неге шырашкан егәле симләт. Әйе, шуннан кебек, әйе. Менә шул инде ул. Юмор хисе дә бирелгән бит аңа. Әйе, менә шундый вакытта Зәйнәп, яңа программа төзегәндә, менә бу яңа юбилейга әзерләнгәндә, шушы бу хисеңне кулланып, юморны кулланып, бәлки аны әзрәк юмористик рухта башкарыргадыр. Ничек уйлыйсың? Нинди планнарың бар? Юбилейга әзерләнәбез бит. әйе. Ничек синең ой? Хәзер бит халыкка аңа бик серьезный әйберләрне ул шулай кабул итеп Юк, бетерми. юк. Мин ул теге серьезныйлыктан нидән инде киттем инде читкә. Программаларны мин бит инде Зөфәр концертларга чыкмыйм Зәйнәп, үзең әгәр дә оештырып, үзең концертны син тарталасың. Әйдә, үзең концертны җырла, теләгән кешеңне ал дип ул теге. Үпкәләмәдеңме син? Юк, үпкәләмәдем, Ирек биргәч инде рәхәтләнеп, бир үзең рәхәтләнеп концерт куй дигәч. Шул вакытта инде яңаша алымнар белән, әлбәттә, менә шул теге бер кат эзләнә башлыйсың. Бер этәргеч була да ниндидер момент тормышта. Син эзләнә башлыйсың инде. Шуннан инде килеп чыга, ниндидер менә шул бәйләнеш кертергә җырлар арасында ниндидер бер мин үземдә теге барыбер теге гомергә шаян кеше белән теге яшәгәч, мин барыбер дә беләм аның ничек кабул итәсен һәм шулай итеп күп очракта теге иргә теге төртүреп әйтә торган сүзләрне дә кертеп программаларны Әйтәсе килгән бөтен сүзләремне әйтеп бетердем ди. Андый моментлар булды, шулай итеп мин менә җырлар арасында бәйләп һәм шундый алым дөрестә дә халыкка әйбәт кенә үтте ул. Халык мине теге шаян сүз сөйли торган, я булмаса классик җырчы буларак кабул ителгән бит инде. Әйе. Кеше аптырый, үзе бу нәрсә итеп икән, чабырга микән, ул нишләргә микән дип тә утырып теге яңадан чынлап та аңлаучылар хәзер инде менә шушыны көтүчеләр бар. Әйе, чынлап та бар, язалар. Шундый матур булды, шундый прям шаяру, шундый сүзләр белән концерт шундый күңелле узды дип язалар. Зәйнәп, син гел эзләнүдә инде. Менә шул әлегә баягы Казан милли мәдәният үзәгендә эшләгән чырларда ук минем бер җырчының ridикүленнән дә шигырь китабы чыкканын күргән юк. Син дә күрдем. Ул шигырьләрне алып, концерт программаларында кулланып, үзең ятлап йөри идең бит син. Әлегә баягы шул хислелек миндә бу нәрсә инде бу? Укыйсы килүме, кызыксынуымы? Кызыксыну Шул концерт программалары өчен булгандыр инде алай. Әлбәттә инде. Шулай. Үзең өчен генә шигырь укып утырмагансыңдыр. Андый кешеләр дә бар бит. Күп Язып караганың юкмы соң? бар. Күпме? Шигырьләр бар. Яшәп куймыйсың Инстаграмга. Куя, Куясыңмы ни? куйгаладым, әйе. Үзеңнекеләр буны ул синең? Шигырьләр күргәнем бар минем. Әйе, бер 3 тапкыр куйдым икән. Шул телефонда йөриләр инде. Кай вакыт теге баш кайный бит. Насың да үзенең бер ние була, аның бер электрик китә торган бер ике сүзе була. Шуннан соң раз нидә тизлә башлый. Кай вакыт барып чыкмый. Юк, мин теге Үзеңнең җырларыңа юкмы соң? Менә мин сүз яздым. Бармы? Нинди җыр? Нәрсә дигәндә, яздым әлме? Теге кыр чәчәге дигәнне язып, әле кыр чәчәге. Мен яттан белмим алар. Мен хәзер бит телефонга язам да, шуннан көйләр дә бар. Без шулай бит, икебез дә инде. Ул да язадыр менә. Зөфәрнең сүзләре дә, көйләре дә бар. Аннан соң бер чорда ул тукталды яңадан минем шундый бер хыялылык өстәлде миңа. Шулай итеп бар минем шигырьләрем. Телефонда бар, менә монда алмам телефонны. Бер җибәрәсең әле укырбыз. Яра, юк, кирәкми алар укытырмый. Менә Булат бик матур җырлар хәзер яздыра. Бик матур җырлар иҗат итә. Ул үзенең студиясе бар бит инде, әйме? Әйе. Ул бу өлкәдә профессиональ шөгыльләнә башлады дисең дә була, кызыксынып үзе кирип киттеме шулай? Әйе. Ул үзлектән шөгыльләнә башлады. Ничектер шулай булды инде, без аны музыкальныйга бирмәдек. Олысында, кичсендә ничектер культура агарту институтына да бирмәдек. Алар нәрсә тәмамлады соң, кая укыдылар? Безнең Булат нидән башлаган иде? Авиастроительныйдан башлаган иде. Техник инде, гомумән. Әйе. Шуннан соң минем абыйлар үзләре техниканы ярата. Нишә күрә, ничектер ул кичкенәдән үк танклар нидә җыядыр, ябыштырадыр, ниндидер бер шундый бер шөгыль бар иде. Ләкин барбыр шул әлеге дә баягы теге музыкаль ДНК булып барыбер киткән. Әйе, ул анда барып теге концертлар куя башлаганда, юк, лучше сез филармониягә барыгыз дигәннәр дә инде. Әйе.
Ok şişekler gibi korlar yağar, ok ümitler yağar alemge. Kışның salkın tüni qaynarıra, tılsımın kütkense de көңілге. Tılsımın kütkense de көңілге. Яңа ел хуш килә дөньяга, ак бәхетләр ява, карлар ява. Яңа ел хуш килә дөньяга, ак бәхет булып карлар ява. Yaktı yıldızlarını salim kökten, yollarım tılsımdan yaktıra. İhlas dileklerim yana yılga, sağlıktan Xuday bürük ayırma. Sağlıktan Xuday bürük ayırma. O hazır indi kirip gitti, değil mi? Әйе. Шул өлкәдә. Кичкенәсе Кечкенәсе дә ул Онсына күп булды, Охтыйда кечкенәсе укып дә. йөри, заочныйга күчте. Оған җир. 21 булды. Субханалла, инде кичкенәсе Әйе. түгел икән. Әкрен генә шунда. Үзенең әйтәләр инде мин үземнең стилемне. Хәзер бит тыңлау мөмкинлекләре бик күп. Аларның Төрле бөтенләй ил инде башка музыкасы. юнәлеш. Тыңлыйлармы сезне? Тыңлый. Нәндидер киңәшләрне тыңлыймы? Ә минем киңәшләр неме? Тыңлыйлар инде. Иҗат иткәндә менә Әйе. музыкада. Әмма менә күп ил музыкасын тыңлыйлар. Теге ничек дип әйтим инде. Алар Йогынтысы бар инде, әйме? бик күп йогынтысы, бик күп. Үзләренә менә ниндидер стиль, ниндидер әйтәсез, манер дигәндәй. Эзлиләр. Шулай булырга тиештер дә инде ул. Һаман бер Кабатланаслары килми, эзләнәсе килә. эзләнүләрдән, шушы эшләүләрдән бер йомгак шикелле, ниндидер бер юбилей, ул алга таба стимул булсын дип нәрсәдер эшләп куясың бит инде. Әзерлек барамы, кемнәрне чакырасың, ниндирәк дәрәҗәдә әле кайчанга планлаштырасың. Менә мин аны уйлаган идем башта, әле бенефис иттереп үткәрергәме дип. Мәсәлән, җырчыларны чакырып, бер караганда. Карап торам да, яңадан менә шушы яңа дип әйтмим инде. Шушы бераз соңгы елларда табылган җырларым, алар да халыкка үтте, халык тыңлый, сорый. Андый җырлар да күп җыелгачтан инде. Әллә концерт формасында. Әле концерт формасында микән дим инде, әйе. Шуның өстендә күбрәк уйлануларым туа башлады. Әлбәттә шулай инде. Берничә Шулай кунак булыр чакырсаң, үзеңнең концертың булса, Бенефиска иртәрәк булыр әле дип Әлбәттә, Миләүшә шулай әйме? иртәрәк әле. Әйе. Анысы бит инде ул теге нидер 70-60 җиткәндә Әйе, шикәрне инде. берләр. Шулай Иҗат булсын. кичәсе итеп. Исән саулы эшләргә ясыналарын да Инде җырлар тупланып бетте, әйме? Байтак җырлар тупланып бетте. Җырлар тупланып бетте. Кайсы эшкәртелүдә аранжировкаларын ясатып, инде мин аларны урнаштырып бетермәдем әле эзлеклелеген. Әмма минем алар инде башта. Зәйнәп сине туган тел тамашачысы да бик ярата. Туган тел каналында байтак кына җырларыңны күрсәтеп торабыз. Аллага шөкер. Үзең дә молодец, киләсең концертларга. Инде шушы 12 миллион тамашачы карый туган теленә. Әйдә шуларга бер иштирак җиткерәм. Моңнарыбыз аша күңелдә әйтеләсе теләкләр, алар барып җитсен. Телебезне югалтмасак, әгәр дә без бер-беребезгә игътибарлы, мәрхәмәтлерәк булсак, мәсәлән, бу аңламыйм дип көлеп карамасаң, я булмаса кимсетүләр әзрәк булса, дөнья барыбер яхшы якка гына үзгәрә. Бик зур рәхмәт, Зәйнәп, бик матур теләкләр. Инде үзеңә дә шул ук теләкләр. Аллаһ Тәгалә сиңа алга таба иҗат итерлек көч бирсен. Яңа дәрт, куәт бирсен һәм иҗатың саекмасын. Һәрвакыт тамашачың сине алкышлап каршы алсын. Уңышлар юбилей концертында да, гомумән һәрбер концертта уңышлар гына телим. Амин, Миләүшә. Эшләрең уңышлы булсын. Тормышта да шулай. Günler ötüp bara, kimler güne,
Яңы санаған мәхәббәтне бәрі хыялларга җиле давыллар үтте арадан көтәм сине инде күптән үткән инде үпкәм калмаган сагышларым ялгышларым белән очканы киткән җиргә таралган көтәм сине инде күптән үткән инде үпкәм калмаган сагышларым ялгышларым белән очканы киткән җиргә таралган Үткәннәрне искә алмый бүтән кемнәр яңа көнгә атлаган җитәкләшеп синең белән икән башлый әле тормыш яңадан көтәм сине инде күптән үткән инде үпкәм калмаган сагышларым ялгышларым белән очканы киткән җиргә таралган көтәм сине инде күптән үткән инде үпкәм калмаган сагышларым ялгышларым белән очканы киткән җиргә таралган Бакчаларда гөлләр чәчәк атмас булса аллар суга сусаган гөлләрдә юрелеп сөю килә җәйләр белән җанга яңадан көтәм сине инде күптән үткән инде үпкәм калмаган сагышларым ялгышларым белән очканы киткән җиргә таралган көтәм сине инде күптән үткән инде үпкәм калмаган сагышларым ялгышларым белән очканы киткән җиргә таралган сагышларым ялгышларым белән очканы киткән җиргә таралган Оста татар тапшыруының бүгінгі шығарылышы шуның белән тәмам. Зәйнәп Фәрхәдиновага иҗатында һәм тормышында зур уңышлар телибез. Ә сез безнең тапшыруның геройы булырга телисезме? Иҗат җимешләрегез белән халыкны таныштырасыгыз килсә, рәхим итеп экранда күргән телефон аша безгә шылтырата аласыз. Һәм сез дә оста татарның кунагы булырсыз. Ә бүгенгә һәр барча эшегездә уңышлар теләп саубуллашабыз. Милли ризыклардан авыз итәсегез килсә, Казанның иң затлы азу хәләл кафеларына рәхим итегез. Туй, юбилей, банкет үткәрү өчен Тантана рестораны.
милли кухня, халал ризыклар, конференц-зал, намаз уку бүлмәләре, балалар өчен бәйрәмнәр, мастер-класслар, иң матур никах мәҗлесләре дә бездә үтә. Килегез, азу һәм тантана сезне көтә.